Камада яшәүчеләр шәхси клиникада эшләүче ветеринарның лицензиясын алуны сорый. Ул машина бергәннән соң начар хәлдәге эткә ярдәм күрсәтми. Социаль шелтәрдә шундый видео язмада пәйда булган иде. Ул халык арасында зур шау-шуда уятты, чөнки эт бусагада ук жан бирә. Закон буенча табиб хаклы микән соң? Хәбәрчебез кызыксынды. Я имею полное право смотреть. Менә ул социаль шелтәрне дер селкеткән ролик. Клиника ишеге төбендә этнең хуҗасы хайванны кабул итүләрен үтенә. Пожалуйста, посмотрите собаку. Вас умолять нужно. Я не буду вашу смотреть собаку. Эт бусагада ятып үләдә, барысы да прививка паспортының булмау аркасында. Когда конкретней? Где была поставлена прививка? Еларга җитешкән бабай бу сорауга җавап бирә алмый. Дүрт аяклы якын дусты үлгәндә бигрәк тә. Башта этен машина бәрдереп китә, хәзер ветеринар кабул итүдән баш тарта. Гәрчә бу түләүле шәхси клиника. Ярдәм кулы сузырга омтылган Эльвира Дәүләкаева әлеге хәлләрнең шаһитына әйләнә. Пожилой человек. Өлкән яшьтәге кеше елап, ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Ул кыз карап торып шул эткә ярдәм кулы сузмады. Кәеф юк икәне күренеп тора иде инде. Бөтен ачуын бездән алды. Хәзер Түбән Камалылар петиция язган, алар битараф ветеринарның лицензиясын тартып алуны сорый. Бу хәлгә ачыклык кертү өчен журналистлар клиникага юл тотты. Тик директор да, табиб та аралашудан баш тарта. Әлегә шунысы билгеле, Татарстан прокуратурасы тикшергән вакытта ветеринарны эшеннән азат иткәннәр. Аларга республиканың ветеринария идарәсе дә мөрәҗәгать иткән. Закон нигезендә барып җибәрергә бернинди основание да юк. Хайванны теләсә инде очракта да кабул итәргә тиешләр. Ул арада Түбән Кама халкы дүрт аяклы дустын югалткан бабайга кечек бүләк итәргә тели. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.